Заман яшьтәре нимә менән шөгыльләнә? Үз максатларыңды тормышка ашырыр өчен нимә эшләргә? Буның өчен кайда барырга? Минең башымда шул тиклем күп сораулар, һәм мин иң шәп җавапты таптым. Баймактан барыгызга ла сәлам. Мин Байрас булам, һәм без Асылташ форумында. Яшьлек һәр кешенең тормышында иң сагы күңелле матур мәл. Тап ошо вакытта күптәрдә яңа идеялар, яңа максаттар туа. Ә уларны тормышка ашырыр өчен бүгенге көндә күп юлдар асык. Бары тик үз мөмкинлекләреңне асыклап, улар менән дөрес файдаланырга гына кирәк. Асылташ башкорт мәдәнияте мәгариф форумы. Тап үсешкә, уңышка ынтылып яшәгәннәр өчен. Бында республикабызның иң әүдем, һәләтле, дәртле, кыю яшьтәре йыелган. Һәр кем үз туган йөре, туган иленең киләсәге өчен тырыша. Бында барыһы ла яңа белем, яңа тәҗрибә тупларга килгән. Бездә Башкортстанда күбрәк һабантуйдар популярлык ала. Ә миңа ошондай мәгариф алаң. Икенченнән, бында бездә проекттар төзергә өйрәтәләр. Ул проекттар менән без үзебезнең дусларыбызны, милләттәшләребезне алга үстерә алабыз. Ә бу безнең Башкортстаныбыз өчен бик кирәкле. Мен бұл форумга яңа достар табырга, яңанан үземә мадиошлай байлыктар табырга, яңа кешеләр күрергә, шул максат менән килдем. Асылташ яшьтәр тарафынан яшьтәр өчен оештырылган форум. Был бик ыңгай күренеш, чөнки яшьтәргә нимә кызыклы буласагын бары тик улар үзләре генә белә. Форумның оештыручылары Бердәм Россия партиясының Яшь гвардия бүлекчәсе һәм Яшь якташлар берлекләре ассоциациясе. Төп максаты башкорт халык мирасының мәдәни, тарихи аспектлары белән танышу, башкорт яшьтәрен берләштерү, бизнес проекттар төзергә өйрәнү. Бында катнашыр өчен яшь тә, милләт тә, дин дә мөһим түгел. Был форум барыһын да берләштерә. Барлык катнашчылар кебек мин дә был форумга бер идея менән генә килдем. Иң зур ярдәмчыларым блокнот һәм ручка. Мин унда кирәкле мәгълүматларны язып барасакмын һәм дә һезгә һөйләсәкмен. Асылташ миңа өр-яңа мөмкинлекләр асуына ышанам. Шуңа күрә катнашырга теләгем бик зур. Күп мәгариф форумнарында катнашканым бар, ләкин төп максаттарымның бере яшьтәрнең проектлары менән якынданырак танышу, уларның тәҗрибәһен үземнең эшмәкәрлегемдә куллану. Гомумән проект ничек төзелә, уның башы һәм атагы кайда, җәмгыятькә уларның файдаһы ниндәй? Бұл форум Башкортстан һәм башкорт яшьтәре өчен бик кирәкле, чөнки бында күп нимәләргә өйрәнергә була. Бuna шул мәргән уксы, тагын да бuna квест үткәрәләр бит инде. Шул Башкортстанның киләсәге өчен, башкортларның киләсәге өчен бик файдалы була дип уйлыйм. Форумда катнашучылар барыһы 6 ырыуга бүленде. Ирәндек яшьтәре, сая бөркеттәр, толпар, сәксәк, хуҗалар, ак табан. Уларның һәр берсенең үз тамгаһы, үз ораны бар. Ырылдаштар бер-бере менән ныклы бәйләнештә булган өчен тәҗрибәле тренерлар команда төзү буенча уеннар һәм тренингтар алып бара. Бында барлыкка килгән төркемнәр киләсәктә лә бергә эшләр дип ышанабыз. Идеяларга бай кыздар, егетләр бында 300-гә якын. Барыһын да күзәтеп бары булмас. Әйдәгез бернисәүдә генә хайлап алайык. О, ошо егет, танышыгыз. Был Фәнил була. Минем проектым мәктәп парламенты дип атала. Һәм шул проект сифаттарын шул сифаттарын үстерергә ярдәм итә. Хәзерге вакытта Сибай каласында шул проект үсешергә әзер тора һәм безгә мади яктан ярдәм кирәк буласак һәм Асылташ форумында без шул мөмкинлекне күрәбез һәм без грант алырга бunda теләбез. Фәнилдең идеялары башында яки кагызда булһа, Гөлназ тәҗрибәле итештерүче. Фәнил старт алучы, Гөлназ эшләп килгән эшкуар. Мин үзем Башкорт дәүләт институтын тамамладым һәм унда будага арналган дипломный проект яздым. Һәм укуды беткәндән соң үземә шундай максат куйдым. Эшкуарлык асып, буданы өскә күтәрергә. Бүгенге көндә безнең башкорт халкының гореф-гадәтләре һәм милли ризыктарга бик бай. Кызганычка каршы, безнең яшьтәр уларды онытып бара. Күбеһе онытылып бара. Минең проект башкорт халык исемлеге будага арналган. Мин бик шатмын, безнең форумда шундай актив яшьтәр катнашты. Мин уйлайм, без
Яңы яктан асалар, тәҗрибә туплайдар, яңы белем алалар һәм үзләрен төрле яктардан асалар. Безнең форумыбыз исеменә генә килгәндә лә асылташ. Бына безнең бөтә яшьләребез шундый асылташ кебек. Проект хүҙе һәр ҡатнашыусыға күпте аңлата, ә проектты тормошҡа ашырыу тағы ла мөһимерәк. 4 көн дауамында ҡыҙҙар егеттәргә әллә күпме лекциялар тыңлау, оҫталыҡ дәрестәрендә, тренингтарҙа ҡатнашыу мөмкинлеге бар. Шул арала һәр кем үҙ проектын тағы ла яҡшырта һәм яңырта ала. Ҡыҙыҡлы идеялар тәҡдим иткән 10 кешегә йәки командаға 10 мең һум грант ҡаралған. Шуға күрә барыһы ла баһалама ағзалары алдында сығыш яһауға әҙерләнә. Миңә лә әҙерләнергә кәрәк, белемемде арттырайым. Был форумдағы ҡатнашыусылар араһында мөхит тураһында нимә әйтеп бит алаң? Был форумдағы мөхит һәм атмосфера миңә бик ныҡ оҡшай, сөнки бында төрлө йәштәр, лидерҙар йыйылған, улар бөтәһе лә көслө, дәртле һәм был форумда, ысын әйткәндә, беҙҙең ваҡытыбыҙ ҙа юҡ. Барыһы ла бик шәп бара, беҙгә һәм мәҙәни саралар да үтеп тора. Һеҙ 10 йылға алдан пландар ҡорғанығыҙ бар инеме? Дөрөҫөрәге 13 йылға алдан. Башҡортостан Республикаһының үҫеш стратегияһы 2030 форсайт сессияһының спикерҙары киләсәк хаҡында хәҙерҙән үк уйланырға тәҡдим итә. Был форсайт сессия барышында һәр ҡатнашыусы командала эшләне, яңы идеялар тәҡдим итте, көнүҙәк мәсьәләләрҙе ҡараны һәм республиканы яңыса күҙ алдына килтерҙе. Форсайт сессияла беҙ үҙебеҙҙең команда менән Башҡортостандың киләсәке планын төҙөнөк. 2030 йылға тиктем яҙылған планды беҙ команда менән төҙөйбөҙ, реализовать итәбеҙ. Мәсәлән, беҙ был форсайт сессияла Башҡортостанда экстремаль туризмды развивать итеү проблемаһын өҫтөн ҡуйҙыҡ. Шулай уҡ та Башҡортостанда лагерҙар, балалар өсөн үҫтереү лагерҙары ябылыу проблемаһын асыҡланыҡ. Форсайт сессияның төп маҡсаты үҙең хыялланған киләсәктең образын булдырыу. Ҡатнашыусылар 15-20 йыл алдан Башҡортостан Республикаһының үҫешен билдәләй. Ҡыҙҙар, егеттәр 10-20-30 йыл үткәс, иҡтисадтың, йәмғиәттең нисек үҙгәрәсәген уйланы һәм ошо үҙгәрештә ниндәй роль уйнаясаҡтарын асыҡланы. Форсайт сессиянан төп 5 фекер. Төп үҫеш факторы мәғлүмәт һәм кеше потенциалы. Оҙайлы осорға маҡсаттар ҡуя белеү мөһим. Йәштәргә ыңғай күренештәрҙе үҫтерергә, ә киреләрен юҡ итергә өйрәнергә кәрәк. Киләсәктә актуаль булған трендтарҙы асыҡларға һәм уларҙы тормошҡа ашырыу юлдарын билдәләргә. Асылташ форумы сиктәрендә үткән форсайт сессияһы һөҙөмтәһендә стратегия 2030 йүнәлешендә бер нисә трендтарҙы йәштәр ҡаранылар. Ғаилә, ауыл хужалығы һәм туризм секторларында. Бөгөн билдәләнгән трендтар тәү сиратта ул йәштәргә бик файҙалы. Башҡорт дәүләт университетының иҡтисад, финанс һәм бизнес институты директоры Азат Йәнгировтың лекцияһы ла 2030 йылдың стратегияһына бағышланды. Спикерҙарҙың төп маҡсаты теманың кәрәклеген һәм актуальлеген аңлатыу, уның төҙөлөшө һәм бүлектәре менән таныштырыу. Барлыҡ ҡатнашыусылар да лекцияны ҙур ҡыҙыҡһыныу менән тыңланы. Иң мөһиме, Башҡортостан Республикаһының иҡтисади яҡтан үҫешен, потенциалын күҙ алдына килтерә алдык. Ҡайһы йүнәлештә барырға һәм ниндәй проекттар өҫтөндә эшләргә кәрәклекте билдәләнек. Ә хәҙер Дәртле, Рухлы, ышаныслы, әүҙем, аҡыллы, һәләтле, шат, бәхетле. ғәмле. Форумда барған ҡыҙыҡ тормоштан бер дә айырылаһы килмәй, сөнки бында барлыҡ йәштәр аныҡ маҡсатлы, рухлы һәм теләгән хыялды тормошҡа ашырырға әҙер. Әгәр ҙә өлкәндәр уларға дөрөҫ юлды күрһәтеп, башланғыстарында ярҙам итеп ебәрһә, өмөттәр аҡланасағына шик юҡ. Башҡорт йәштәре уҡырға тейеш, үҫешергә тейеш һәм шул ваҡытта ғына улар башҡорттарҙың данлы кешеләре булып сыға аласаҡ. Йәштәргә кәңәш бар инде. Йәштәр, эшләгеҙ, ваҡытты бушлай үткәрмәгеҙ.
Атылташ кебек форумда халкыбыздың тарихын белмәенсә булмай. Сөнки тап ошо яшьтәр милли ялларды, мәдәниятте хаклап калусы һәм дәвам итүсе. Мәргән уксы, оештыручысы һәм җитәкчесе Юлай Гайгалиуллин алып барган осталык дәресләре барыгына ла охшаны. Ул башкорт халкының хәрби тормышыннан кызыклы фактлар килтерде. Үз мисалында милли мәдәни проектлар булдыру хакында һөйләнә. Угату һәм тарих менән ул бәйле. Айрым гына угатып, или айрым тарихты булмай. Уны угатыр өчен тарихты белә кирәк. Теге беренчелектә айрыла кирәк. Ничек айрылырга була? Мына без бары баштар, то есть уны юл булмай ничек беренчелектә теге француз пиджак кигән, от Versace, от Armani кигән, бары француз булмай. Эсендә башкорт калган. Шул башты күрәдер кирәк. Яшьтәрнең этноска карата кызыксынуы арта, уны алга ибәрү турында һәркем уйлана. Юлай агайга безнең араларыбыз күп. Уктан ату серләреннән башлап киләчәккә планнар коруга тиклем. Җаваплар да бик кызыклы һәм тулы яңгыраны. Халкыбыздың аһаңлы йыр-моңын, йолаларын, шөгыль кәсепләрен бүгенгәсә бар туллыгында һаклап кала алган башкортның иң асыл улдары, кызлары яшәгән төбәктә үткән бер сарала буштан оештырылмый. Ул ата-бабаларыбызның борынгы традицияларын буындан буынга тапшыра килүе, улардан милли колорит бөркелеп торуы белән аерыла. Был юнәлешкә лә бында зур урын бүленгән. Һәр кем тирмәләр буйлап йөреп башкорт халкының йолалары, киемдәре, аш-һыу белән якындан таныша алды. Уктан атуда күптәрне кызыксындырды. Элек-электән безнең ата-бабаларыбыз бит инде ул ян һәм ук менән кулланып һунарга йөргәннәр һәм төрле мастер-класслар бара. Монда яңа килгән яшь безнең катнашучылар курайда уйнарга өйрәнәләр, кумыт сипергә һәм гармонда уйнарга. Тагында кумыт бар ине, үстерәләр кайдалыр. Һәм инде башка сәхнәләрдә безнең ошолай күчентерекләр эшләргә өйрәнәләр, кашмау эшләгән кызлар һәм төрле милли киемнәрне киеп фотога төшәләр, укланатырга өйрәнәләр, курут эшләргә, талкан эшләргә өйрәнәләр һәм кайдалыр кымыт эшләргә өйрәнәләр инде. Иң кирәклеһе блокнотымда йолаларды, тарихи тамырларды белергә, үткәндәр Күрүгезсә этноквесты төркем менән үттеләр, чөнки улай күпкә еңелрәк. Яхшы һәм уңышлы проект өчен бердәм команда кирәк. Шуңа күрә лекцияларда, тренингтарда ла команда менән эштә белүгә зур урын бүленә. Үз фикердәшләреңне, дусларыңны тыңлай белү бик мөһим. Минең уйлавымча, һәрбер проекттың киләсәге бар был Башкортстанда. Чөнки һәрбер проект үзенчәлекле тырышлык менән эшләнгән, шундай зур командаларда эшләүе авыр, чөнки төрле кеше ул үзләренең мнениеһен бернисек сплотиться итәргә кирәк бит инде.
Иң мөһим кеше тип тә әйтәләр. Чөнки тап улар ошо барлык сорауларга ла җавап белә. Волонтерларның һинең ниндәй максаттар менән килгән, ниндәй функцияләрдә үтәй? Күпе тәҗрибә алам, күрәм, иске яктан форум ничек оештыра икән белерсең, килгәндәр. Безнең 3 позиция бар. Улар безнең теркәү. Катнашучыларны каршы алып торалар, теркәйдәр, разатка бирәләр. Һәм икенчесе ул безнең кураторлар. Кураторлар безнең 6 команда, һәр берендә 2шәр кураторлар безнең. Аяктан безнең ашу, онда контроль дигән функцияны үтәлә. Асылташ форумында волонтер катнашучыларны оештыручылар менән бәйләнештә тоткан төп кеше. Әгәр дә катнашучылар Асылташка тәү сиратта белем һәм грант артыннан килһә, волонтер бunda зур тәҗрибә туплай һәм файдалы мәгълүмат ала. Проектты тормышка ашырудың тагы бер билдәһе ул лидер булу. Әгәр дә һин тормышта лидер икән, димәк һинең проектың да уңышлы буласак. Әйткәндәй, был форумда һәр көн яңа лидерлар асыклана. Уларны ырылдаштары дөйем тавыш биреп хайлай. Билдәләнгән лидерлар иртәнге йыелышта махсус беләзек менән бүләкләнә. Лидер үҙендә бик күп сифаттарны тупларга тиеш. Үҙ өстендә генә эшләп калмай, ул башкаларга ла ярдәм итә, төрле хәлләрдән сыгу юлларын таба. Идеаль команда минең уйлавымса бик дуҫ булырга тиеш. Бердәмлектә көс дип бушка гына әйтмәйҙәр. Һәм һәр бер командала үҙ лидеры була. Әгәр дә шул лидерҙы бөтә команда, бөтә булган кешеләр тыңлай алһа һәм уның артынан бара алһа, шуныһы Проектты яклаудың уңышлы булуы һинең дөрес сыгыш яуыгыңдан тора. Кыска вакыт эсендә иң төп мәгълүматты бирә белү шулай ук зур һәләт. Экспертлар алдында матур итеп сыгыш яһар өчен яшьләр үзләренең телмәрен үстерә, төрле күнегүләр эшләй. Төп максат үз проектыңды дөрес күрһәтә һәм кешегә итерлек итеп аңлата белү. Был осталык дәресендә кызлар егетләр дәлилләр килтерергә, проектларының кирәклеген аңлатырга өйрәнде. Ә грант алыр өчен был бик мөһим. 3, 2, 1. Отлично. Что чувствуете? Чувствуете, как голос? Барының да күҙҙәре яна, һорау артынан һорау тыуып ҡына тора. Тимәк, йәштәр өсөн был тема бик актуаль. Осталык дәресе саф һауала, ҡайындар араһында үткәнгәме, ваҡыт тураһында ла онотоп киттеләр. 1 сәғәт урынына инде 2 сәғәт шөғөлләнәләр. Следующий момент. Смотрите, когда мы Идеялар тудырдык һәм проект гомерендә, проект тормышында шул идеяларды эшләсәк бит. Мин бу исемлеген организаторларга, оештыручыларга исереп караттым һәм улардан фәһемен тыңланым. Уларга бик оҡшаны, мин шатмын. Дуҫтарыбыҙҙың кәйефтәре күтәренке. Уларҙы артабан күҙәтербеҙ. Ғөмүмән, бында мөхит башҡа, үҙенсәлекле. Бында барыһы ла гел йылмайып ҡына йөрөй. Әлбиттә, саф һауала уҡыу һәр кемгә лә оҡшай. Был форум тураһында бөтә мәгълүматты һәм иң ҡыҙыҡлы мәлдәрҙе Аҫылташ 2017 хэштегы буйынса таба алағыҙ. Ҡана миндә бәшмәктәр менән фото һалайым әле. Бүгенге көндә үткән сара социаль селтәрҙәрҙә йәйһә киң мәгълүмат саралары аша яҡтыртылмай икән, тимәк ул үтмәгән тип һанала. Проекттарҙы
Матбугат хезмәткәрләре әйтүенсә, улар газет өстендә тәүлегенә 20 сәгать эшләй. Әйткәндәй, был форумның үз газеты лә бар. Проектты тормышка ашырыр өчен финанс яктан зур ярдәм кирәк. Был гына ла түгел, уны дөрес бүлү һәм куллану зур роль уйнай. Күп осракта хаталар та проекттың бюджет өлкәһендә табыла. Шуңа күрә һәр кем үз сыгымдарын ентекләп ядырга өйрәнә. Асылташ форум мәктәбен үткәндәр киләсәктә мәгънәләр биләмәһе Иволга кеүек федераль форумнарда ла катнаша аласак. Якыннан башка был форумда барыһы ла бар. Шуңа күрә дуслар, уянырга вакыт. Әйе, якларга ярамай. Алда форумның иң көтеп алган өлеше проекттар яклау. Грант алыр өчен 2 этап үтәргә кирәк. Башта барыһы ла баһалама агзалары алдында сыгыш яһай, һайлап алынгандар финал яклауга үтә. Фәнил менән Гөлназ да бында. Катнашчыларның проекттарын тыңлап кына түгел, тәмләп карарга ла була. Лып калырга ярамай. Иң мөһиме тулкынланмаска, ә буның өчен без махсус осталык дәресләре үттек. Гөлназ проекты менән күп кенә федераль кимәлдәге форумнарда сыгыш яһаган. Шуңа күрә ул Фәнилдән әзрәк тулкынлана шикелле. Яшьтәр үзләренең проектларын яклап сыккандан һуң мин иң билгеле өлкәләрне язып алдым. Ул туризм, мәгариф, спорт, этнопроекттар, шәфкатьлелек. Күпме үзенчәлекле идеялар яңгыраны бында. Шулай да безнең республика нинди проектларга мохтаҗ икән? Минем карамакка безнең республикага мына туризм ягынан проекттар кирәк дип уйлыйм. Чөнки безнең республикага без бик бай, ул шунда уникаль, бездә битендә бөтә нәмәләр, тау-таш битендә кадылмалар бөтәһе бар. Шундай күрәтергә урыннар күп. Мына республикага килгән кешеләр битендә улар үзләре хайран калалар һезнең матурлык дип битендә шунда республика. Әлбиттә, был бик зур сумма түгел, ләкин башлангычлар өчен бик яхшы итәргез. Форумда проекттары булмаган яшьләребез нимә эшләй икән? Улар бердә ялкып утырмай, вакытларын файдалы үткәрә. Әле улар башкорт телендә бәхәс алып бара. Башкортстанда туризм үстерү буенча тәкъдимнәр яңгырай бында. Иң кирәклеләрен язып алайым. Күрмәннәрең булһа, мотлак сакыр. Каушамас өчен алдан беренче тапкыр үз алдыңа сыгыш яһап кара. Тик ысынын һөйлә, җитешсезлекләрне яшермә. Үзеңнең идеяларыңды тирә-яктагылар менән бүлеш. Уларның фикерен тыңла, тәнкыйтьте дөрес кабул итәргә өйрән. Экспертлар алдында сыгыш яһар алдыннан проектты ябай шартларда һынап кара. Экспертларга барлыгы 22 шәхси һәм 3 команда проектларын баһаларга кирәк. Бында актуальлек, профессионаллык, эшлеклелек кебек сифаттар карала. Әйткәндәй, Башкортстан Республикаһында беренче тапкыр Улар бына ниндейдер кимәлдә үсешкән проекттар. Проекттар конвейер һөҗүмтәһе буенча 10 иң яхшы проект грант хуҗаһы булды. Шулай ук 3 проект Башкортстан Республикаһының Яшьләр сәясәте һәм спорт министрлыгы тарафыннан финанс ярдәм алды. Улар арасында Фәнил дә бар. Безнең проект Экофорум Хакмар 2017 грант еңде, моны без карагыз. Biz bik şat organizator forumlarga bik zor rahmat. Biz qorqdik, biz yengilmas deb qorqib berdik до последнего. Бүгенге үземнең сыгышым бик шатмын һәм канәгатьмен. Шуңа карамастан мин 10 000 грант алмадым, чөнки мин бүгенге көндә яшь эшкуарсымын
һәм ул акча миңа итмәс ине. Ул гранттарды яшьтәргә, тәүге адым эшләгән яшьтәргә тәкъдим иттеләр. 4 көн дәвамында 50 район һәм каланнан Һәйбәт итеп үткәрдек, чөнки алар һәйбәт итеп дуслаштылар. еңүчеләрне котларга республикабызның яшь йондызлары ла килгән. Асылташ форумы барыһының да күңелендә мәңгегә калыр дип ышанам. Бында туган идеялар, яңа проектлар киләсәктә тормышка ашсын. Ә катнашучылар форумда үзләре ничек күрә икән? Кызыл, Файдалы, фәһемле, күңелле, Искиткес, үзенчәлекле, татыл, илһамлы. шәп. Асылташ форумында республикабызның төрле төбәкләреннән йыелган әүдем яшьләр менән таныштым. Уй-фикерләремне тәртипкә алдым. Был форумда мин гомумән икенче кеше булып кайтам, ә блокнотым ябай кагыт битеннән кыйммәтле әйбергә әйләнде.